Безнең узган ел 40 очрак лаборатория юл белән подтвержденный очрак теркәлсә, быелның инде менә шушы январь аеннан сигез очрак теркәлде. Һәм инде сигез очракның берсе семья, гаилә членнары арасында һәм шул ук вакытта инде контактта шушы авырулар белән 16 кеше медицина күзәтүендә торалар. Аларның эш урыннары безнең ял вакытларына туры килеп инде эш урыннары белән бәйле түгел, аерым кешеләрнең контактта, авыру кеше белән контактта булу нәтиҗәсендә. Безнең коронавирус инфекциясенең үтәлешенә без инде объектларда тикшерүләрне мониторинг буенча дәвам итәбез һәм инде бүгенге көнгә безнең алты юридик мәктәп һәм балалар учреждениесе тикшерелде һәм инде аларда мероприятиеләр үтәлә, ләкин инде балалар бакчасында әле обеззараживательләр кайтып бетмәгән барсында да, алар инде шушы кыска вакыт арасында була дип өмет итәбез. Шул ук вакытта инде безнең яңа санитар таләпләр үз көченә керде. Ковид буенча 2022 нче елга хәтле озынайтылды. Һәм яңа санитар таләпләр җәмәгать туклану предприятиесенә, торговляларга һәм шуның белән берлектә инде без һәрбер юридик затка предписаниеләрне яңа яңа санитар таләпләр белән бирәбез һәм Һәм инде ел дәвамында аларның үтәлешен тикшерәчәкбез. Тикшерү барышында инде без узган ел зур штрафларга бармадык. Һәрбер җитәкче уже санитар шушы ковидка каршы мероприятиеләрнең бөтенесен дә беләләр һәм үтәлешен тәэмин итмәгән очракта инде штрафлар безнең зур, должностной лицога 50 меңнән һәм шул ук вакытта инде ябу очрагына хәтле барырга мөмкин. Шуңа күрә, хөрмәтле җитәкчеләр, һәрбер Пункт буенча бирелгән таләпләрнең үтәлешен тәэмин итсәгез иде һәм инде оешма, предприятиеләрегездә эшчеләр арасында күпләп авыртуларны булдырмый чараларны күрсәгез иде. Һәм ассызыклап тагын, безнең Яңа ел башланды. Сезнең һәрбер эшчеләрегезнең медицина күзәтүен үтү мәҗбүри. Шуңа күрә инде сез хастаханәгә поименный списокларыгызны бирсәгез иде, бу флюорография үтәр өчен дә һәм инде Декретированный контингентларның үз вакытында медицина күзәтүен графикка куеп, больница белән без берлектә аларның үтәвен тәэмин итер өчен бу эшләрне теге атнада эшләп бетерсәгез иде. Поименный список бирелә хастаханәгә. Шушы минем китерәсе. Что-то бик сай булды синең чыгышың. Синең Патяшина бераз сәгать буе сөйли. Нидә? Коронавирус буенча. Син дә бит ул барыбер. Алай әйбәтләп әзерлә. Әйбәтләп әзерлә. Аннан ни оешма предприятиеләрдә җөрегез, берәү дә нитми. Бүгенге көндә берәү дә бакмый. Коронавирус бетте дияргә безнең бернибез дә юк. Шуңа күрә берәү дә снимай итмәде мондый чараларны. Шуңа алда булсын, әйбәтләп әзерлән.